Әнес абый, хәерле көн. Хәерле көн. Иҗади сәләте булган балага күбрәк нәрсә йогынты ясый икән? Табигать, туган якның үзгә бер мөхите, нәселдәнлек, такталашыкта туып үсүегезгә ишарә бу. Барысы да дөнья бит бу. Барысын да күреп үсәсең, барысын да белеп үсәсең. Һәрберсе сериясы, урманда, сууда, кешеләре дә, табигаты да, барысы да кешене формалаштыра. Менә сез үскән, сез белгән Такталашык нинди иде ул? Такталашык авылы безнең районда иң зур авыллардан санала иде. Менә хәзерге искә төшерәм, анда бит участок больницасы бар иде. Анда врачлары гына да 4 иде. Институт бетергән, врачларына хирург та бар иде, педиатр да бар иде, һәм башкалар да бар иде. Менә хәзерге чорда врачлар җитми, больницага барсаң врач җитми диләр, әйме? Поликлиникага барсаң врачлар җитми. Ә ул чорда ничек шулай булды икән ул дип аптырыйм. Чөнки әле безнең авыл гына түгел бит, анда тагын да зур Татар Суыксу дигән авыл бар, бездән 15-12 километр ераклыкта. Анда да шундый ук больница бар иде. Байсар авылында да бар иде. Гел врачлар менә дигән квалификациялы врачлар бар иде. Шуңа күрә бүгенге эш белән чагыштырганда бөтенләй икенче иде ул чаклар. Ә менә иҗади мөхиткә кайтсак, Такталашык бит инде ул Гамил Авзал, Мухтар Мутиннар белән данлыклы Ленар Шәех, Гыйбадуллина, безнең Лилия Гыйбадуллина. Лилия авылдаш инде минем. Менә ниндирәк кызыклы шәхесләре хәтергезгә сеңеп калды Такталашыкның? Мин үскәндә бит инде ул Гамил Авзаллар авылда юк иде инде. Гамил Авзал мисал өчен аны безнең әткәйләр сөйлиләр, теге кулакларны авылдан чыгарып җибәргәннәр бит инде бай кешеләр заманында колхозлар шушырларында. Менә шул вакытта ул бик аның әтисе бик хөрмәткә лаек кеше булган. Кешеләргә ярдәм иткән шул кадәр аны безнең әткәй сөйлидер инде. Менә шул Гамил Авзал бәләкәй чагында, кичкенә чагында bütün бай кешеләрне авылдан уже куып чыгарганнан соң берәү барып әйткән, бер ярлы ябагай кеше, менә тагын бер кеше калды дип барып әйткәндә шуны миңа сөйләгәннәре бар иде. Шул кадәр bütün авыл халкы елап калды диләр. Алар арбага утырып, Гамил Авзал ушакта әле бала булган, яшь булган, киттеләр һәм киткәннәр инде. Менә шулай итеп, шул чагында әйтәләр инде Гамил Авзал үзенең малаена, менә безне авылдан шулай итеп кудылар, улым бу авылга башка әйләнеп кайтасы булма дип әйткән дип сөйлиләр иде. Менә бит ул ничек. Шуннан соң Гамил Авзалны күпме чакырып карадылар авылга, ул кайтмады. Аны кайтарып алмадылар. Үсеп инде шагыйрь булгачтында, билгеле кешегә әйләнгәчтендә нинди генә чакырулар булмады. Ләкин ул районга кайтмады дип сөйлиләр инде. Менә шул кызганыч инде. Әйе. Күңелдән җү димәк. Әйе, шулай шул. Менә аның авылыма дигән бик матур җыры бар, Зәйнәп Фәрхетдинова җырлый торган. Менә шул җырда нәкъ менә шушы авылны күз алдына, өянкеләрне күз алдына китереп, авылын сагынып язылган шигырь, менә ачып карасаң, нәкъ шул безнең авыл турында инде ул. Менә Такталашыкта һәр бер кеше такмак белән сөйләшә, җыр белән сөйләшә дип тикшергәнем бар, дөресме ул? Һәр бер кеше алай сөйләшә алмый инде һәр бер кеше. Безнең авылда бар иде шул бер абзый, ул инде ул чагында ук абзый иде, бабай дисәң дә була инде, без бәләкәй кеше чакта бик кырыс холыклы, шандыр гәүдәле, аның шушындай монда мыйыгы бар иде, нәкъ бузоны мыйыгы инде аның. Аның янына без бала-чагалар килергә курка иде. Кушаматы бар иде. Аның кушаматы юк, Шәйхәтәр карт дип йөртәләр яны. Шәйхәтәр карт. Менә ул инде без бәләкәй чакта сабантуйларга төшәдек, безнең сабантуй тау астында буладыр, бу нидә, Кетүлектә. Тауны төшү белән бик матур урын инде ул шул кадәр. Шунда иртәдән алып кичкә чаклы сабантуйның мәйданының ишенә кирип утыра да, гармун тартып, җырлап тик утыра ди. Шул ахырга чаклы, иң ахырда гына ул кайтады сабантуйдан. Аның җырлавы инде теге озын көйләр түгел, озын җырларны җырламый, такмак шул, такмаклар. Күзеңә карап такмак чыгара торган кеше. Андый кешеләрне мин үземнең башка очратканым да булмады.
ул шул кадәр бер моментта сиңа күзеңә карап җыр чыгара да куя. Менә шул җырларның күбесен, берничәсен инде 1952 елда Җәүдәт Фәйзи, өлкән композиторыбыз, экспедиция белән шул Актаныш районына барган ул. Һәм шунда шушы Шәйхәтәр Зәйнуллиндан җырлар язып алган, токмаклар. Шуларның иң таралганы "Әй тырдыр там-там" дигән җыр бит инде. Аны ишеткәнегез бар. Флора Сулайманова җырлаганы, һәм башкалар да җырлый, Хәләви Шәйдуллин да җырлады бугай инде. Менә шул тырдыр там-там. Менә уйлаганыгыз бармы, бу исем каян килеп чыккан дип, шундый. Нигә шулай ул дип чык. Уйлап карасам, аңа Җәүдәт Фәйзи үзе аңлатма бирә. Аңлатма бирә. Бу безнең Токталашык авылында базар булган. Тирә-яклардан гел җыелып киләләр безнең авылга, күрше тирә-якларда инде әйберләрне сатырга. Шунда бер пишмакта шабата илар өелгән, тау-тау, төрле размердагы. Ул шабаталарны ясаучылар Агыйделнең тиягыннан башкорт ягыннан чыгалар. Алар үйіп алып келдер. Ничек алып килеп җиткергәннәр инде, юкәдән ясалган сап-сары шабата. Бәләкәйдән алып олыга кадәр, җакларга кадәр. Анасын китәрде тезелеп, ит сатучылар, кыярлар, яшелчәләр сатучылар, барсын тезелеп китә. Шушы мәйданга кирсәң инде чыкналы түгел, шундый тәмле авыз сулары киләдер инде, но безнең аларга акча юк иде. Шулар арасында кашык сатучылар да бар. Кашык сатып ятып, кашыкны үзләре ясап алып киләләр, агач кашыкны. Менә шуннан соң шул Җәүдәт Фәйзи шуны фаразлый инде. Мөгаен гармоны булмаганда да Шәйхәтәр бабайның шунда кашык тотып, шакы-шакы китеп, үзенә аккомпанемент ясап җырлагандыр дип шундый "Айтырдыр там-там" дип кашыктан чыга бит инде тавыш. Менә шуңа ишарә ясап җырлагандыр инде ул дип. Бу Җәүдәт Фәйзи инде өлкән композитор белән мин Минзәләдә эшләгәндә таныштым. Ул 1968 елның июне иде. Без инде Минзәләдә эшләгәндә төрле композиторлар белән очрашу кичәләре оештыра идек. Моның теге инициатор дип әйтим инде райкомның 3-нче секретары булып эшләгән Гөлсабира Махмутовна Хакимова иде. Сез аны беләсез инде. Ул безнең Шаллада да әле узган ел гына дөнья куйды бугай инде ул. Менә шул әйтәләр иде, җегетләр, кайсы композиторны чакырабыз быел дип. Менә шуннан соң иң беренче итеп башта без инде Сарасадыкны чакырдык, Сарапа белән оештырдык очрашу кичәләрен, аның белән дуслашып калдык инде. Аннан соң 2нче елны, 68нче елны Җәүдәт Фәйзине чакырдык. Мине җибәрделәр Казанга, Җәүдәт Фәйзинең өен табып, квартирын табып, аның белән сөйләшеп кайтып, сценарийлар төзеп җибәрделәр. Җәүдәт абыйга шакылдадым өенә. Ул теге квартирына инде ул Ирек мәйданыннан ерак түгел, Карл Маркс урамында кирде. Бик ягымлы, бер җылмаеп кына каршы алган, шундай бик ягымлы сөйләшәдер ул. Абый мине и киемнәре белән генә каршы алды. Әйдәгез, әйдә түргә уз. Хатынына әйтеп куйды, чәй куятыр әле дип, җырактан килгән кунак бар бит дип. Ул бик рәхәтләнеп риза булды. Менә шулай итеп без аны чакырдык Минзәләгә. Һәм 2 көн буена аның белән очрашулар булды. Мәдәният йорты, туп-тулы шыгрым була торган иде. Басып торалар иде. Bütün kişiler менә бит студентлар анда бик күп бит инде. Педучилище, медучилищеләр, сельхозтехникумның студентлары бар иде. Шулар җыелып инде бөтенесе аягүрә басып каршы алдылар Җәүдәт абыйны инде. Анда пианино бар иде инде, рояль юк, әлбәттә, пианино уйнап үзенең музыкасын уйнап җибәрде инде. Аның турында сөйләп, мин башта сораган идем Җәүдәт абыйдан, Җәүдәт абый ничек сезнең турында сөйләргә? Үскәнем акылым барысы да язылган китапта, шуннан укыда, шуннан дитә бер нәрсә өстәмәдә киметмәдә. Менә шуны сөйләде, миннән да алып баручы идем, оештыручы концертны. Шулай итеп сөйләдем, бик риза булды ул. Менә шул вакытта мине күрде дә, Токталашыктан икәнемне, Актаныш районыннан икәнемне. Кара, мин бит анда булдым Токталашыкта. Анда бит менә шундый бабай бар, Шәйхәтәр Зәйнуллин бар бит анда, дип әйтте. Кайтсаң, миннән нык сәлам әйт диде. Ярар, миңа кайтырга туры килде. Мин бит һәр елны пишән чабышырга кайта берем инде авылда. Агыйдел буйларында пишән чабабыз, рәхәтләнеп.
Ağır indi elbette. Lakin baribir ko'ngilli shirin nishiktir. Mana shunda şu Şayxatlar babay bulunda bulgan. Endi o bulun qarawılşısı iyileme indi onu nishikme. Benim anım bilan elik söylashganim yo'q edi. Anın yanına kelip birgina sözüm жетti. Babay sen mana Javlet Feyzi degan kompozitorni bilasizmi? Deb anın ko'zlari yonib ketdi, shulay ayttirib. Bilam, o'g'lim, bilam, sen qo'yan bilasan ani. Mana söylab berdim endi. Sen avit ol salam topshirdi babay. Degashda yonib ketdi endi biram. Dardlanib, tezroq qo'shina kirib ketdi. Qo'shi pishandan solingan endi qoplangan. Kirib üstüne chiqardi bir angrasha bir narsa qarasam o garmon bo'lib chiqdi. Bir yog'imdan tutganda ansi qishqiraq garmon. Oğlum eylemin sana tağın kupletler jırlayman deydi de Ağidil'nin yanına ikevlep oturduk, ayaklarını salındırıp tuttundu jırlarga. Anın kupletleri bir sasından birisi kele. Kızganiş indi elbette o şakta magnetofon yok idi, yazıp alıp bulmadı. Vakitte bulmadı yazıp alırga. Hatırlayın sizin birer tapmağım. Birer tapmağım, bir şunda turganda benim abi, Kazandan qaytkan abi endi o jır başladı. Ana anın oynavına qo'shilib mayında shunda jir boshladi da jirning yortisida to'xtadi da qoldi. So'zlarini unutgan endi bilmadi. Bunga qarab turdi va aytib tutindi jirlarga istakaning plastir, silaganing arastir, hech de jiru bilmasang mendan gina surashtir deb ko'zina qarab jirni shig'adi da qo'ydi. Onda plastir istakan bilan azrak bor edi endi. Andayla babay anıda yaratadır elbette. Ansızalım dili aşılmıyor. Emre Sara Sadıkova turundan indire hatireleriniz var. Sara Sadıkova turunda Sarapa kildi minzelere, bütün işler minzelere oldu. Tanışım o kompozitorlar bilen. Sarapa kildi 66. yılını minzelege. Uçraşu kişisi uyuşturduk. Ondan sonra indi ikinci yılını anın brigadası bilen uçraşu konsertleri uyuşturup yürüdük. Aktanış rayonu hem Minzeli rayonlarında birinci ağılda indi. Bir aylap yürüdük bu ayın bizimde. Sonra güzel piyanino altına oturup da nindi jırlarım, ne bilesin deyip soradı indi ol menden. Benim bir köp jırlarım biledirem indi. Dünya matur dünya kiyin ol şağında. Anasın köngüller de yaz bolsun. Bir köp jırları var elinden. Şuların jırlaşı qo'rali sen balarni qo'yan bilesin deb menga şoqqatqanday bo'ldi endi. Bir o'rinda pianinoda o'tirdi da mening tonalistni topa olmay shundagi bir akkordni gina topa olmay uzoqqina o'tirdi. Nishega yeysin al deb o'tirdi. So'ng men aytaman, Sarapa o'zingizning kuy bitindi, neli akkord bo'lsa da yori bitindi deganim, yo'q aqllim. Anda bir topilganni yo'g'altirga yaramay. Binani bir topganman ekan, shu akkord bo'larga deyish meni aytib qo'ydi, shu aytib. Mana Sarapamiz shunday edi. Ikkinchi yilda endi shu gastrolga chiqqach, anam bilan bütün sirlarini söylatadireyim. Chunki men muzikant bo'larak menga bütün sirlar qiziq edi. Sarapa shulaymi deb söylagizlar deb söyleydireyim. Butunay bir qayda yozilmagan, bir kim bilmagan söyladi u menga. Men sizga ayta olmayman de. Sirni aytib bo'lmaydi. Bo'lmaydi. O bir qayda bilmagan. Shol so'z, anın aytgan so'zlari bor hali. Bir qiziqqina. Anın ashuvi bitta chiqqan edi o chog'ida, ani kompozitorlar soyuzini olmaganlar. Ani bittaga sen kompozitor bo'lganingni bitirmading deb, yo'qsa Moskvada opera studiyada o'qigan bitindi. Bitirmading, shunga ko'ra senga kompozitorlar soyuzida eli almayız diyenler indi. Çünkü onu uzişen kompozitor deyip sanab jüriler o 60. yıllarda. Yani şol kadar o bir opera jarşısı bulup bitken okugan Moskvada. Ondan sonra onun bile birge okuganlar bitindi. Özünün dostları kompozitorlar Necip Cihanov, Javlet Feyzi, ondan sonra Zahid Habibulin, onlar bilen birge okugan bitindi. Lakin hemen de almaganlar. Bu vakitte mene şol birden bir ismi var ya, Tatkarstan'ın at kazangan artisti. 60 yaşında, Qarag'zali. 60 yaşında ne kadar jir yazılgan. Tege birinci mehabetlerini siz de bilesiz bitinde. Reşit Gerek, şunun sözlerini yazılgan. Birinci mehabet jiri. Onların anı halık pek
ул чагында. Һәм башка җырлар таралган. Үзе дә әйтәдер, менә мин ди магазинга кирсәм ди, мин әйтәм сатучыларга, менә сезнең алда Татарстанның атказан артисткасы Сара Садыкова. Берәр әйбәтрәк әйбергез бармы ди әйтәдер инде. Аны әйтмәсә дә таныганнардыр инде. Таныганнар инде ул кызык өчен генә әйткән инде ул. Аннан соң хәтеремдә калган магазинга кергәч сары әйбер яратадыр. Нишләптер? Мен әйтәм, Сара апа, нишләп сез сары әйбер аласыз? Сары әйбергә күзегез төшәм. Менә мин шундый, мин сары төсне яратам. Алтын төс бит ул сары төс. Аннан соң минем өемдә бөтен нәрсәмдә сары. Даже мендәр тышларына кадәр сары дип әйтәдер ул. Менә шул сүзләр истә калган аның. Минем менә Сара апа белән шулай итеп йөрдек. Бик күп җырларын җырладык. Берәр композиторны үзегезнең остазыгыз дип әйтә аласыз. Мин композитор дип, остаз дип әйтә алмыйм, чөнки алар бит көй язучылар. Мин халыкка музыкаль тәрбия бирә торган кеше. Шулай булгач бит башкаручылар да тәрбияләмәдем. 3 педагогия училищесында эшләдем. Минзәләдә 7 ел, Казанда 6 ел, Чаллыга да кайткач килгәч монда эшләдем 4 ел. Мин тәрбияләгән укытучылар бик күп. Алар барысы да искә алалар инде. Алайса сез үзегез остаз. Бик күпләрнең остазы. Мин композиторлардан нәрсәгә өйрәндем? Аларның итагатьлелегенә. Бигрәк тә Рөстәм Яхиннан, Рөстәм Абидан өйрәндем мин. Ул аның белән дә шулай ук Минзәләдә таныштык без. Минзәләдә аның кичәсен уздырдык. Бик йөри торган кеше түгел иде композитор буларак. Ул кеше белән аралашудан ничектер теләге юк иде. Аерым очрашулар уздырып, аның турында сөйләп уздырган кичәләрне яратмады. Ләкин Минзәләгә ул килде. Минзәлә ул чагында самолет белән очалар Минзәләгә, мондый юллар юк иде. Самолет 1-2-3 самолет көненә очалар инде Казанга. Шуңа күрә самолетка утырып алар килделәр. Эмиль Җәләлетдинов алып килде ул үзе белән. Аннан соң Галина Петрусева дигән бик рус җырчысы булса да, филармониядә эшләйдер. Гел татарча өйрәнгән иде, бөтен сүзләрен бер ничек аерып булмый аның татар теленнән рус кызы булса да. Шул кадәр матур итеп Рөстәм Яхин җырларын, романсларын җырлыйдыр. Аннан соң Хәдичә Гиниятова дигән җырчы бар иде. Ул ишәү килделәр. Без үзебезнең Минзәләдә тоже шулай ук мин дә катнаштым. Алып табарга туры килде һәм Рөстәм абыйның үзенең уйнавы белән, үзе аккомпанемент ясавы белән миңа да аның 2 романсын җырларга туры килде. Мин моның белән бик горурланам әлбәттә. Шул вакытта әйбәт танышып калдык. Аннан соң инде Рөстәм абый белән Казанга күчкәчтендә гел аралашып тордык. Телефон ашары өенә барып та, ул чагында әнисе белән генә яши иде. Әнисе инде картайган, авырурак, ул аны яшь баланы караган кебек карыйдыр инде. Менә шуннан киткән дуслык инде. Бер тапкыр шул 75 ел булгандыр инде, шалтыраттым да. Рөстәм абый, очрашырга килә алмыйсызмы? Казанда инде педучилище студентлары белән сезнең җырлардан концерт әзерләйик. Юк инде, мин очрашуларга йөрергә яратмыйм. Үзе шундый әйтте. Менә кил, өйгә бер яңа җыр яздым, шул җырны бирәм сиңа, диде. Ноталарын аласың да, күчереп алып килерсең, диде. Миңа бер атнага шул ноталарны биреп торды. Ул инде менә бүгенге көндә дә популяр булган "Киек казлар китә" дигән җыр иде. Мустафа Ногман сүзләренә язылган. Менә шул кадәр шул вакыттан бирле күрәсез, бу уже классик җырга әйләнде бит, шулай бит. Аны җырламаган җырчы калмады, барысы да җырлыйлар. Аны иң беренче менә минем кулыма эләкте аның ноталары, китап чыкмаган иде. Менә монда мин алып куйдым китап, менә шу китапны чыгарырга җыенган иде ул. Инде типографияга бирергә ул ноталарны язган иде. Менә аның кулдан язылган ноталар. Элек биттеге ксерекслар неләр юк иде бит инде ул. Тиз генә язып ала торган.
Менә Кавказлар китә. Әмма җыр туу тарихы, бәлки шундый истәлекләрегез бардыр. Менә шушындый бу Кавказлар турында шулай итеп бар. Менә халык арасында 70-нче елларда bir җыр килеп чыкты. Мәк шәшәге дигән җыр. Ул Мәк шәшәгенең идеясы дип әйтим миндә Минзәләдә туган һәм Минзәлә аның килеп чыгуына, шигырьнең килеп чыгуына да Минзәләдәге эшләгән шул Гөлсабира Махмутовна Хакимова булды. Ул искиткеч музыкант кеше иде. Музыканы ярата торган кеше иде. Ул классикында, Глинка романсларында җырлыйдыр менә дигән итеп. Анасын бөтен җырларны, бөтен композиторның җырларын беләдер иде. Аның әтисе чөнки музыкант булган, заманда духовой оркестр белән эшләгән инде. Беләдә театр бар бит инде. Театрга киләдәр композиторлар, көй язырга. Аның ире Мулла Нур Мустафин театрның баш режиссеры иде. Директор һәм баш режиссеры булды. O иде инде. Менә шунда бер заман Миндер спектакльгә көй музыка язарга Әнвәр абый килде. Әнвәр абый Минзәләдә гомумән буладыр инде ул. Педучилищеда эшләде мин армияда чакта. Анасын тагын килде. Дус кешегә әйләнгән иде. Шунда ул малае белән җәй көне килгән. Җәй көне әле иртә яздан инде. Июнь айлары булгандыр инде. Май айы шунда. Аның Нефтяник поселогында квартира бар иде. 2 кешегә бер коттедж инде. Коттедж дип әйтергә туры. Шунда бер вадыйна квартира, бер этажлы. Анда бакчасы бар яңа шунда. Шунда ул чәчәкләрне утыртадыр. Бик күп итеп яңа чәчәкләр, каяндыр орлыкларын алып тотадыр. Шунда инде Әнвәр малае белән җәй көне ял итте. Үзегенә. Бу Гөлсабира Махмутовна эштә чакта балар теге ярдәм итик дип бакчасына чыгып, аның түтәлдә утырткан үләннәрен утый башлаганнар. Шу үләне инде. Утый башлаганнар да bütün ул мәк чәчәкләре булган теге кызыл декоративный мәк. Декоративный теге матур чәчәк асап торган чәчәкләр. Булар бит ул чакталары килеп кенә чыгадыр. Кешеләрдә бик юк иде ул. Шуны үстермәкче булганда инде. Бу Гөлсабира Махмутовна кайтуда бакчасына кирип караса, bütün чәчәкләр җылкынган, шиңгәннәр, барсы ята кырыйда. Укырып еладым ди. Нишләдегез сез дип әйтепти. Миңа фрайтып сөйләйдер инде ул. Шуны күреп Әнвәр абый нишләргә белмәде. Йөри ярымда туктайын, җыламайын дип әйтепти. Юатырга тырыш, без белмәдек бит. Сиңа ярдәм итер өчен тырышкан идек кайтуыңа дип әйтеп уйлаган идек ди. Шуңа әйтеп, ничек кенә туктатырга, ничек кенә тынычландырырга микән дип бик күп баш ваткан инде Әнвәр абый. Бик үзе дә бик әйткән инде ул. Шикәр әйтеп, әлләгән инде, кызганган әлбәттә. Менә шулай итеп, Казанга кайтып киткәчтән инде ул үзенең таныш дустына бер шушыны сөйләп биргән. Ул Альберт Абдуллин дигән кеше. Шушы нәкъ шушы сөйләгәннәргән чыгып, менә шушы шигырьне язган. Мәк чәчәген үздем ялгыш кына чүп үләне белән бутадым. Мәк чәчәген белми киләчәген үз кулларым белән утадым дип язган ул. Мәк чәчәген үздем ялгыш кына күз яшьләре түктең син шуңа. Чәчәкләргә багышлаган гомерең тукталган күк булды юлыңда. Тарихы мондыйдыр дип гомердә дә уйламас идем. Мәк чәчәген үздем ялгыш кына шиңгән чәчәк яшәрмәс инде. Вакыт үтәр, күз яшыңда кибәр. Бәлки гафу итәрсең мине. Мәхәббәт җыры булып туган инде ул. Менә шушы җырга, шушы ялгышлык менә җыр тудырган. Ләкин аның ләкине дә бар. Әнвәр абый моңа бу шигырьгә көй язды. Матур гына көй, матур гына җыр, ләкин ул популярлашып китә алмады. Аны җырлаучылар булды, әлбәттә, ләкин ничек дип әйтим, популярлаша алмады. Шуннан соң
бұл күйге Марс Макаров деген баяншы бар edebiyatinde шул күй жазған. Бұл сөздерге шул күй жазған. Аны Фүләл Сулейманова жырлады ақыры сайыны радиода. Менә шушы жыр популярлашып кетті. Менә шу айтып, бұл жыр туған, бүгінгі күнге қадар ол бик тә популяр жырлаған кіші жырлый, мұңлана, шондай матур күй келіп шыққан. Марс Макаровтан менің сұрағаным болды. Сен бұл шиғырны қоян таптыңсың, бұл менә Әнвер абай сұрау бойынша yazылған шиғыр бетінде. Әмин аны нендейдір Азат Хатын журналы бар бетінде, шоны ақтарып отырғанда келіп шықты ол печатта болған. Келіп шықты да, шоны көрдім да, ол меңа бик ошады, шоңа көре менің көңілімді жыр туды деп айтады. Бір-бірсі беляншілер түгіл, екі композицияның. Күндәшілікте түгіл, мұнда көңілімде жыр туған, тегісінде жыр туған. Міне тарихы міне шышылайға. Міне бүгінгі жырның қадатты нешегірек сіздің құрашығызша. Бүгінгі заман жыры нендей ол? Проблемалары білән, проблемалары білән. Мен де әлбәттә теге хақым жоқтыр, әлләнінде. Менә үзгәріш жилін үзгәртіш жилі деп те атайсыз сіз. Атағаным бар, шулай етіп. Чөнки бірінші концертларына қарағаш, көргеш, мен önde өзім аны залдан қарамадым, әлбәттә, телевизордан қарадым, интернеттан қарадым енді. Меңа ұшамаған еді. Чөнки көп жырларны бұзып, жаз оркестр білән татарға мәжбүрилеп беркеткән сымак тойылды. Ана сон жырчыларда бик дұрыс сөйләнмәгән сымак тойылды миңа. Менә соңгы 22-нче елны карадым. Анда инде үзгәреш бар. Анда яхшыга таба үзгәреш бар. Менә соңгы концертны карагачтан анда ярыйсы гына матур сүзләр әйтергә була. Жырлар сөйләү һәм буенча да жырларның эшкәртелүе буенча да, анасы жырчыларның сөйләнүе буенча да. Миңа анда бик ошады берничә жырчы, соңгы концертта Артур Исламов һәм Эльза Исламова Заяри, аларның жырлауына нәкъ менә Рөстәм Яхинның без барыбер бергә булырбыз дигән жырын жырладылар. Ул жыр Рөстәм абый язылган, аның көй итеп инде куплетлы көй итеп жазылган. Бұлар үзләренчә импровизация ясадылар. Вокалист дип әйтәбез, вокалист ясадылар. Ләкин ул шул кадәр тәңгәл килә, шул кадәр теге матур эшләнгән, грамоталы эшләнгән. Шул кадәр җырлап туярлык түгел, тыңлап туярлык түгел. Тыңлап туярлык түгел. Аларның җырлары да бик культуралы, бик түгел, зәвыклы, тавышны да дөрес итеп. Чөнки алар инде яхшы белем алган җырчылар. Кесе дә опера театрында да һәм эстрадада менә җырларны дөрес итеп җырлыйлар. Алина Шарипҗанованың җырлавы бик әйбәт, аның да фантазиясе, импровизациялар бик көчле, тавышы да аның бик бай тавыш, бай тембрлы тавыш. Менә шуңа күрә бар анда санап китсәң инде, мин критика ясарга теләмим берәүгә дә теге, көләтергә теләмим. Бар тик теләгем генә бар шундый. Бик күп анда халык җырларын эшкәрткәннәр. Кирәкме, кирәкмиме? Бузубрак та эшләтәләр. Халык җыры бит инде. Халык җыры күңелгә кирип яткан инде. Анда теге әлләнди мөгез чыгару кирәк түгел. Менә шул очраклар бар анда. Шундыйрак бер фикер туган инде. Аннан соң кирәк түгел. Мин үземнең иштәсем килә, үзгәреш җиле булгач, инде яңа җырлар күбрәк булсын дип әйтәсем килә. Яңа җырлар бик күп түгел. Яртылашы аның көн халык җырларын боргалаганнар, тегеләй әйткәннәр, бу әйткән. Яңа җырларны чыгарырга кирәк халыкка. Именно нәкъ менә джаз буенча, монда бит джаз күрсәтергә телиләр. Джаз оркестры белән җырлыйлар. Ә халык җырын, бөтен җырны да джазга әйләндереп булмый, һәм ул кирәк тә түгел, аның халык җырының мәгънәсе югала, тирәнлеге югала. Менә джаз кертү ул кирәкме соң гомумән татар музыкасына? Кирәктер, чөнки сәнгать бит ул барыбер бер төрдә генә яши алмый, бер төрдә генә яши алмый. Ул төрле халыктан төрле уңайлы якларны кабул итеп, төрле bütün милләтләрдә үсә бара. Менә мисал өчен әйтәбез, опера дибез. Опера бит инде
bizde bulmagan, Tatarlarda әлі бүтіней bulmagan. Ruslarda bulgan bit. Әм бит шығышы Италиядан, операның үзәге Италия. Әбет шолардан шығып yazганнар бит инде. Гринкада өзінің операсын yazgan, Мусоргскийде yazgan, Римский Корсакта опералар, Чайковскийде yazgan, шолардан шығып. Мындай сұрауны бергенлер бар ма? Әгер біздің Татарда болмаған бит ол дейді. Керек ми? Қабыл итем оны халық, біздің халық. Ол ит юғары сәнгат. Юғары сәнгат. Юғары сәнгатны қабыл етушілер аның өзінің публикасы бар. Халық бит ол түрлі. Халық тегінде дәшли, мында дәшли. Халықтың музыкал дәрежесі әлі түбәні бар, юғарысы бар. Шоңа көре әлбәттә керек яхшы опералар. Менә мисал өчен Нәҗип Җиһановның 6 яш операсын карасаң, искиткеч опера. Җәлил операсы. Шундай ук безнең татар композиторлар бит опералар язды. Тапшырылмаган хатлар операсы Җәүдәт Фәйзинең шул кадәр. Аннан соң балет та шул төрләр бит. Бездә булмаган икән. Менә шундай матур балетлар каян килеп чыкты соң алайса. Шүрәле балеты булмас иде, әгәр дә Фәрит Яруллин Мәскәүдә укып, белем алып, Шүрәле балетін язмаган булса, безнең горурланыр сәнгать әсәребездә булмас иде. Бу бит бүтән дөньяга таралган балет, Шүрәле балеты, тыңлап туймаслык балет. Андагы фрагментлар, андагы өзекләр искиткеч бит алар. Шын музыка казанында кайныйсың ул музыканы тыңлаганда. Ол түрлі интонациялар ишетәсең. Нәкъ менә халыкчан интонацияларны ишетәсең. Ике ноталы җырлар басып китмиме соң хәзерге вакытта? Менә хәзер шул җиргә килеп җитәбез хәзер. Руслар әйтә бит, два притопа, три прихлопа дип әйтәме? Руслар татарча әйткәндә инде ул ике сикереп, бер шәбәкләү була, өч шәбәкләү була дигән мәгънәне бирә бит инде, әйме? Шундай җырлар сахнаны басты хәзер. Бу инде башка неләргә түгел, үзгәрешләргә түгел, башка бит әле конкурслар, эстрада, телевидениедә бик күп бит. Нәрсәгә шулай дип әйтәм? Чөнки ритмнар нәкъ шул ук бара бер үк җырларда. Ошаган берсенә охшаш җырлар, эстрада шулай кирәктер дип уйлыйлар да, шулай итеп халыкның минемчә зәвыгын бозалар. Элек халык зәвыклар иде. Радио тыңлыйлар иде. Өзіміздің Татарстан радиосы бар еді. Татарстан радиосында шундай мәгънәви, шундай тирән фикерле тапшырулар барадыр еді. Композиторлар турында, җырчылар турында, гомумән сәнгать турында. Халыкның ашадыр еді, кургазорын, күзаллавын, сәнгатьне, музыканы халык күбрәк белә. Хәзер алай түгел. Хәзер бөтенесенә кирәк сикерү менә шулай. Димәк, цензура кирәк? Элек бар иде, әйе. Радиода язылганда син былай гына язылып кына китеп, сені эфирға шығармайлар еді. Анда бек зор солидный кішілер отыралар. Шағирі де, композиторы да, жыршыда барысы да отыра. Тикшірелер, сенің ауызың нешік ашылған, нешік сөзін әйткәнсің. Бір әжейді әр ауазы әйтілмі қалмай ма? Бүттінісін тикшірелер, шундан сыңа худсовет раслый, шундан сыңа эфирға шыға. Әбет ол шақта нинди қиынлық біле язылу еді ол радио студиясында. Анда бит теге аппаратлар жоқ еді. Анда магнит лентасына язалар еді. Бірәр жырыңда, бірәр жерде әзгене хата болдымы, керден башлайсың жырны. Тоқтатып тұрып, дәвам етіп болмайды еді. Шулай болғаштан бір жырны күні бойы язалар. Әлі қайбір жыршылар ол күнде яза алмайлар, екінші күнге келелер. Мен шуңа көре айтам, бүтін кіші йолдызы бола алмай. Менә йолдызлар алар шынлап та менә шайтып, yıllar boyu işlep. Yavzalova, İlham Şakirov. Әйе, нәк менә шулар. Хайдар Бегичев менә безнең яшьләр китеп барды. Шул кадәр яхшы тавышы, шаккатмалы тавышы иде бит инде аның. Радио, телевидение сизгерерәк булсын иде. Анда комиссия утырып, һәр җырны менә бүген китереп бирде җырны, иртәгә җырга чыгармасыннар иде, эфирга чыгармасыннар иде. Тикшереп, бу җыр ниндирәк, моның яңалыгы бармы? Интонациялар ничек, монда плагиат деген нәрсә бар бит әле. Плагиатлык юкмы дип тикшереп, менә шуннан соң гына эфирга чыгарсаң, әзрәк бу музыкаль яктан эстрада чистарыбрак китер иде. Кемдер критика күзлегеннән, кемдер профессиональ яктан тикшереп карап чыгару кирәк. Әнә сабый, әгәр син хәзер сүзебезне йомгаклап
Әнәс Фәйрушин бүгенге көндә нинди уй-хыяллар белән яши? Мен Аллаға шükür. Öz turmuşumdan kanaat. Ailem var. 2 kızım hem 5 oğlum var. 2 oğlum, 1 kızım, oğlu kızım bunda yaşıyor. Bizni kurslarına. İkinci kızımız indi Amerika'da. 3 oğlumuz bilen. Onda yaşıyorlar var. Durmuşlar eyle. Bir şey yaşıyorlar. Biz özümüzde Amerika'ya bu başlanğançı, bu problemler başlanğançı 7 tapkır barıp qayttık. Aylar boyu. 3 ay turgan şakta oldu. Mine balalar tuğanda. Alarını biz karşı aldık. Mene bugün günde indi. Alanın tanışı bolu, alanın usuğu, selamet bolu gerek. Benim indi elbette ülken yaşta kişi. Şuna göre selametlik dilim. Özüme de, aileme de tanış, Allah'a şükür. Tanış durmuşta yaşayız. Hem yakınlarım bəxtli olsunlar. Mənə şolu şeydə. Siz bir tane drama tiyatrında işləyirsiniz. Drama tiyatrında şolda da yazıyla işimindəki. Anda ben xarmeister vazifasını başqaram. Xarmeisterga kirəyində mənə şu muzika, jırlı spektakllərə əzirləu artistlarını, onlarga jırlarını irətü, tavuş kuyu. Hem kirəyikən xor yasau, bizim anda xor da var mənə, xorlar da var bütündə. Xorlu spektakller, yaş yürekler, hem yaratılmaya kalan yarlılar spektaklinde, ondan sonra hoş ağide spektaklinde, gel xalık kilerinin xorlar işleyizinde, gel xalık kilerinin getirşabız, onlarını şikayetler. Hem xalık yaratıp kabul edeyim. Yaratıp kabul eder. Şun xalık kilerini yaratıp kabul eder. Konuları bulup gider. Rahatlarını mantunadık. Жыртыңлық деп қайтып кетелер. Шулай болғаш халық жырларын ұмытмасқа керек. Ләкин аларның теге мәгънәсен югалтмыйча, шын мәгънәсендә халыкчан итеп эшләргә кирәк. Рәхмәт, Әнәс абый.